Ayşoğlan. Aktörlar kameraga da iyeleşken üz vazifalарында яхшы аңлый. Төп рольләрнең берсен билгеле булган Россиянең халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Равил Шарафиев башкара. Вот. Настоящий. Натуральный. Ай, Sikir başka. Барлык регалияләренә, дәрәҗәсенә дә карамастан Равил абый гади, сабыр, эшкерсез аралаша. Bu klibin giroyu ilege ütken zamanga hanlar dünyasına varıp bilege indi, parçalar dünyasına. Şunda bu hanның kızı Jigitke, bizning giroyimizga Ramilga ulib aşık bulayındı, sorgaya başlay. Lakin han bit, minli küçlü, ilikki hanlarına tügül, hazırgilerde han bulsa, şaktı. Hem handı kildi gitti Jigitke'ye de ütüp barışlı türlü etere gelemgene birası gelmiyor kızına. Ondan ona kızına aşık bulgan için indi, aşığından zindanga jaup koya. Әмәйтә, әгәр дә мине шак катырлык берәр тылсым эшли алсаң, бирәм кызымны ди. Аму инде аны хәзерге заманга алып кайтып, шушы заманны күрсәтә дә аны тылсым итеп. Әм хан әлбәттә монда шак ката, тел шартлата да, бүрә тылсым ышандыра. Әм Аллага тапшырып кызны Jigitke biri. Равил Шарафиев дистелеген еллар театр сәхнәсендә бихисап рольләр башкарган, кино өлкәсендә дә абруй казанган актер. Татар рус эстрадасының танылган җырчылары да клипларда төшергә аны чакырып кына тора. Мәртәбәле шәхеснең Рамил Хәйретдинов клипында катнашуы юкка түгел дип уйлыйбыз. Равил әфәнденең театр турындагы фикерләрен, яшьләр иҗатына карата мөнәсәбәтен үзеннән белдек. Кайбер нәрсәләрне теге яңалык кертә башлыйсың яшьләр. Олылар гаҗәпләнеп карыйлар, бу нәрсә эшли дип. Хәзер без яшьләргә бераз гаҗәпләнеп карыйбыз. Бу нинди театр, безнең театр түгел дип, менә без үзбез консерваторга әйләнеп барабыз инде. Дөнья үзгәрә, шуңа күрә эстетик да үзгәрә. Шуңа күнегергә туры килә хәзер безгә дә инде яңа эстетикага җайлашырга туры килә. Мәсәлән, без элеккеге язмаларны тыңласак яки карасак артистларның кайберләре бигрәк тә ничектер примитив сыман тоелганнары була. Хәзерге яшьләр бит алар шактый җылгырлар, безнең сыман мукыт түгел, ни түгел, алар башка заман кирәк, уенда башка кирәк. Әлбәттә, менә безнең замандагы театрдан айырмалар буларак хәзерге театр яшьләре алар hərəkət məsələsində bizdən alğaraq gitkənlər. Onlar cəhətrək hərəkətlənələr, türlü kulbitlərdə nələr də işləyə almayım, min məsələni işləyə almadım, ömür boyu qızıqdım. Min, şunday işləyə alsam, benim fizik mümkünlüklərim olsa, bizdən üretmədilər ama mətel çıqatıp gidip, kulbit yasap giderge şatlıqtan mümkün. Hazır mı? Hazır. Gittik daha bir. Artist əgər də bütünlüy rolga kirib gitsə, onun oynauının ləzzətini bilə almay. O sitdən özün qarab turğa, həm rahatlənirgə deyiş həzginə. Хан кызы